TV. Selam dostlar. Efirde ТопКлип тапшыруы һәм сезнең яраткан тугры алып баручыларыгыз Гөлназ, Илсур Шәрипҗановлар. Бүген безнең тапшыруыбызда Гөлназның иң яраткан темасына сөйләшәбез. Җир яшермәс, гөл ачылмас, төшми яңгыр тамчысы. Кайдан алсын шигъри шагыйрь булмаса илһамчысы. Әйе, без бүген мәхәббәт турында сөйләшәбез. Гади мәхәббәт турында түгел, гомерлек мәхәббәт турында. Чын мәхәббәтне ничек танырга? Җырчыларыбыздан файдалы киңәшләр. Башлыйбыз. Бүген саубулашу мизгеле аеруча күңелсез. Мәхәббәт темасы, мәхәббәт турында җыр һәм моңлы сандугашыбыз Гөлназ Асаева ТопКлип тапшыруында соңгы тапкыр җырлый. Минең күңел синдә, синең күңел миндә. Уйланып таң ату, яшерен ярату. Бер кем дә белмәсен, бер кем дә күрмәсен. Тимәсен тик күзләр, кермәсен ят сүзләр. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Кәйфләребезне күтәрәбез һәм игътибар белән экраннарга карыйбыз. Каршы алыгыз Аднанның премьерасы. Ağın başı ming'a nazlab öpme ele. İrinlerim soğun
Мәхәббәт турында җырлаучы тагын бер Кем инде ул? Равил Галиев. Әҗернең исеме ничек? Ташлама. Ничәнче баскычта? Кара әле Гөлназ, син бик күп сораулар бирә башладың. Ашыкма. Хәзер барысын да бергәләп тамашачылар белән ашыклыйбыз. Taşlama minni taşlama, gül benim canlarımda uyan, aktı günlerime kadar. Taşlama minni hıyar, taşlama minni hıyar. Taşlama minni taşlama, ışandırıp sin meni yigit, мәңгі күзләрім йомганчы. Ташлама мине, ташлама мине. Ташлама мине, ташлама, рәхәт бит син барлыкны тоюн, йөрәккә йонсын кат типкәнче. Ташлама мине, сөйем, ташлама мине, сөйем. Ташлама мине, ташлама, гел тур сафлыгыңны чәче, соңгы сулышыма кадәр. Ташлама мине, яшьлек, ташлама мине, яшьлек. Ташлама мине, яшьлек. Һәр кеше мәхәббәтне үзенчә аңлый. Әгәр кеше синең күңелеңә туры килә икән, аңлап, синең өчен кайгырып һәм сиңа ышана икән, димәк, ул синең кешең. Менә шуны аңлар өчен бары тик күзне йомып, аның синең белән булмавын уйларга кирәк. Аның булмавы сине борчый икән, димәк, ул кеше синең чын мәхәббәтең. Лия Ахатова да бу фикер белән килешә һәм хит парадыбызның алдагы баскычында урнаша.
Достар, алға табан давам итәбез. Бик тә кызыклы, бик тә уйландыра торган бер хәбәребез килеп ирешкән. Мондыйрак ул тормыш шундый, мәхәббәт төрлечә була. Кемдер бәхетле, кемдер югалып кала. Менә нәкъ әлеге сүзләрне бергәләшеп ачыклыйк әле. Сез ничек дип уйлыйсыз? TV телеканалының яңалыкларын беренчеләр рәтендә булып беләсең киләме? Алайса, безгә кушыл. Instagram, ВКонтакте, YouTube, рәсми сайт. Биредә җырчылар турында соңгы яңалыкларны укый аласың. Уен конкурсларда катнашып, шәп бүләкләр аласың. Dəşməsəm, yaratmıysan etsəm dürüsün, yaratmıysan etsəm dürüsün. Sözlərimə tügüldü gözümə, sen bir taraf tügül küresin, sen bir taraf tügül küresin, sen bir taraf tügül küresin. Yakın alsam şu kömelinge, benim aytgan her bir sözümni, qaybi yog'im o'xshab bitmasa da, yaratasan meni o'zingni, yaratmasın chetga qarasam, yaratmasın nazlab o'pmasam, yaratmaysan nazlab o'pmasam, yaratmaysan boshqalar ko'z solsa, yaratmaysan ortiq yalmaysam, yaratmaysan ortiq yalmaysam, yaratmaysan ortiq yalmaysam. Yaqin olsam shu ko'ngilingga, mening aytgan har bir so'zimni,
Timur Ramazanov bilen hit paradımızı devam etemiz. Мәхәббәт ул йөрәк эше. Чынлап яраткан кеше китми ул. Нәрсә генә булса да ул һәр вакыт синең белән кала. Timurның fikri буенча шын мәхәббәтне бары тик шулай танып була. Ә клибында ул һаман стюардесса кызы турында хыяллана. For Montenegro Airlines, flight 601 to Podgorica. Min samolyotda yo'lim yiroqqa bor mashaqqatni qoldirib ortda biletni suzam salonga o'tam nindi qarashul jonimda o'ta stewardessa Allah Allah'm nindi shibar qiz nindi motor qiz stewardessa Allah Allah'm samolyot düşe vaqt tarafqa esirli ko'zlar olasız yoqqa esirli ko'zlar olasız yoqqa Minga qarali, meni ko'rali, ko'klardagina minga bo'lali. Shoirma yigit, uylangansan deb barmoq yanaysan, o'zing aldaysan. Stewardessa Allah Allah'm nindi shibar qiz, nindi motor qiz. Stewardessa Allah Allah'm samolyot düşe vaqt tarafqa esirli ko'zlar olasız yoqqa esirli ko'zlar olasız yoqqa Samolyot düştü, men seni bo'tan ko'rmam demikan, bilmam demikan. O SMS keldi. Allah bor ekan, Allah bor ekan. Stewardessa Allah Allah'm nindi shibar qiz, nindi motor qiz. Stewardessa Allah Allah'm samolyot düşe vaqt tarafqa esirli ko'zlar olasız yoqqa esirli ko'zlar olasız yoqqa esirli ko'zlar olasız yoqqa esirli ko'zlar olasız yoqqa Almanın da nindi икәнен тешләп карамыйча белеп булмый. Мәхәббәт мәсьәләсендә шулай ди Рузилә. Кешеләрдә шулай. Бер күрүдә, бер күз сирпү белән күңелеңдә ниләр йөрткәнен белеп булмый. Бу мәсьәләдә ашыгырга ярамый. Ләкин узак та сузырга кирәкми. Terezde zengirttin, üstelde o kağıt. Kalemim yaz tüslü karada. Min sina ımtılam, min sina aşkınam. Min sine üzülüp yaratam. Min sina ımtılam, min sina aşkınam. Min sine
Алсутан üstelde ak kağız Kalemim jay tüslü qarada Min seni şakıram Min sina yalvaram Min seni üzülüp yaratam Terezde yaktı tün Üstelde ak kağız Kalemim kız tüslü karada Min sine yoksunam Min sine sağınam Min sine üzülüp yaratam Terezde süreni kiş Üstelde ak kağız Kalemim kış tüslü karada Min sine yana yaz Gitererle gitip Tağda üzülüp yaratam Min sine yana yaz Gitererle gitip Tağda üzülüp yaratam Min sine yana yaz Gitererle gitip Tağda üzülüp yaratam Yılның en kötülgen vakıgası Grandios show. Teke programma Tanılgan jırşılar. Яңа yıldızlar Şın hisler. Siz yaratkan çarlar 20 avgust. TMTV telekanalında TMTV premiyası Kaynar bulaşak. Karamışa kalma. Hislerime düşsen canım gökке uçtu
мәхәббәтем Күңелемдә жылы ушақтай Дүрли оман янып бетми Сиңа күрсәтеп янғандай Дүрли оман янып бетми Сиңа күрсәтеп янғандай Азатлықма әллә азапларма Мәхәббәтем белән хушлаштым Салават белән гүзәле Мисырда 9 көн эчендә йокысыз, ашау-эчүсез 2 клип төшергәннәр. Нәкъ шул чагында Салават гүзәлендә үз әнисе белән охшашлык күреп, эшчәнлегенә сокланып, гашыйк булган. Нәтиҗәдә бик матур һәм лаеклы җырлы гаилә барлыкка килгән. Салават тамашачыларыбызга киңәшләр биреп тормады. Чөнки һәр кешенең мәхәббәте шәхси рәвештә барлыкка килә ди ул. Бүген ул хит парадыбызда "Синең хакта" дип аталган музыкаль композициясе белән янәдән безнең экраннарыбызда. Great, 18 cancel launch in 2084, 2821 is code 6 in Hamlet. No 47 and hold the station. Senin hakta benim barılarım Hıyallarım sende konakta Әлі ғашық болдым енді сиңа Әлі ғашық болдым шынлапта Сенің хақта пышылдыйлар жейлер Сихірләнгән сеннән яңғырда Сен булмасаң гүлләр шәшкә отмый Сен кирәксең икән барына Синең хакта Кошлар җырлый талда Синең хакта Күкләр авазы Син икән тормышымның яме Гомеремнең татлы бер язы Синең хакта Синең хакта агачларның шавы Сине мактап сөйли ай кызы Син икән ул хыялымның шыны Син икән ул өмет йылдызы Синең хакта хисен сөйли миңа Ашык булган таңның алсуы Син икән ул җан ярама дава Син икән ул йөрәк ярсуы Кошлар җырлый талда Синең хакта Күкләр авазы Син икән тормышымның яме Гомеремнең татлы бер язы Кошлар җырлый
Seni kokta Анастасия Макарова тапшыруыбызны дәвам итә. Мин әле бик яшь. Шуңа бу сорауга төгәл җавабым юк диде. Миңа калса, чын мәхәббәтне таный белү тәҗрибә белән килә, ә идеал вариантта мәхәббәтне йөрәк белән тоярга кирәк диде ул үзе. Мин үз тәҗрибәм белән шуны әйтә алам. Йөрәк белән акыл бер яклы булып, бергә сайларга тиеш. Ә алар ике яклы булса? Димәк, бу синең кешең түгел. Җирдә кабынган һәр яңа учак, күктә кабынган як-якты йолдыз, туган дөньяга бәхетле бер кыз. Минем көнемдә елмая җиһан, мин яратырга дөньяга туган, һәрбер сулышым бәхетле минем, җирне ямьләргә дөньяга килдем. Минем көнемдә елмая җиһан, мин яратырга дөньяга туган, һәрбер сулышым бәхетле минем, җирне ямьләргә дөньяга килдем. Хисләрем чепчен, елым көләмен, яшьлегем татлы, тәмен беләмен. Туган көнемдә бәйрәм сәламе, бәхетне язсын язмыш каләме. Минем көнемдә елмая җиһан, мин яратырга дөньяга туган, һәрбер сулышым бәхетле минем, җирне ямьләргә дөньяга килдем. Минем көнемдә елмая җиһан, мин яратырга дөньяга туган, һәрбер сулышым бәхетле минем, җирне ямьләргә дөньяга килдем. Туган көнемдә бәйрәм сәламе, бәхетне язсын язмыш каләме. Минем көнемдә елмая җиһан, мин яратырга дөньяга туган, һәрбер сулышым бәхетле минем, җирне ямьләргә дөньяга килдем. Минем көнемдә елмая җиһан, мин яратырга дөньяга туган, һәрбер сулышым бәхетле минем, җирне ямьләргә дөньяга килдем. Минем көнемдә елмая җиһан, мин яратырга дөньяга туган, һәрбер сулышым бәхетле минем, җирне ямьләргә дөньяга килдем. Каян беләсең инде аның гомерлек мәхәббәтең икәнне? Гомерлек дип йөреп, гомерлек булмаска да мөмкин. Әллә кайдан ерактан эзләп, яныңда йөрүче кешеңдә гомерлек мәхәббәтең була ала. Шуңа күрә яныгызда булганны күрмичә калмагыз. Җырлы чишмәләр җыры белән экраннарыбызда бәллүр төркеме.
Şildir şişme ağa tau astından şişme ağa tau astından jırlap ağa Gümüş şişmeler şişme jırın tınlap alayım Suların güllerge salayım güllerge mımları kursun Jırlap üstüne Şildir şişme ağa tau astından şişme ağa tau astından jırlap ağa Gümüş şişmeler şişme jırın tınlap alayım Suların güllerge salayım güllerge mımları kursun Jırlap üstüne Xətirələrisi özəkni Qaytıb düşsəm ələ qaylardan Benim yar yüreğim olmadı indi Su üstündə yatqan taşlarday Şildir şişme ağa Dağ astından şişme ağa Dağ astından jırlap ağa Gümüş şişmeler şişme jırın tınlap alayım Suların güllerge salayım güllerge mımları kursun Jırlap üstüne Şildir şişme ağa Dağ astından şişme ağa Dağ astından jırlap ağa Gümüş şişmeler şişme jırın tınlap alayım Suların güllerge salayım güllerge mımları kursun Jırlap üstüne Şildir şişme ağa Şildir şişme ağa Dağ astından şişme ağa Dağ astından jırlap ağa Gümüş şişmeler şişme jırın tınlap alayım Suların güllerge salayım güllerge mımları kursun Jırlap üstüne Şildir şişme ağa Dağ astından şişme ağa Dağ astından jırlap ağa Gümüş şişmeler şişme jırın tınlap alayım Suların güllerge salayım güllerge mımları kursun Jırlap üstüne Güllerge mımları kursun Jırlap üstüne Arturga şın məxəbətini tanır üçün ni barı bir ay vaqt jitken. Yürgen kızı bilen 5 yıl tanış bulsalar da yakın aralaşmağanlar. Bari tik Dubaydan qaytqaç bir-birsine aşık bulup tez arada Artur kızının pulun ətiyanisindən sorab kızga təqdim yasagan. Bu sirli kızının kim ikenin bilir için Artur'un Instagram şilterine girip to'liq ma'lumotni aşıklay alasız. Yürek zengir su gözlerine qaraganda Bir mucize akiyet dengiz yarında Her qarşı olgan tonglarda Kelesi yollarda menim qodijirda Turmuşumdan bir özük Barsa qo'ltig'i bo'yinda ko'rdim sen o yüzden Lamborghini kapoti ostida 690 ot Men shopam jilli kiysib palmalarga topa Dubai bo'ylab bir zaman qarasam aytirsang vaqt ham bir dunyo to'xtab qoldi Kesishdi qarashlar tezaydi suvlishlar yo'qolib qolib aytdim Debsiz dengiz sening ko'zlar yetmas so'zlar Ko'zlarimni anglatirgan men xayol ejirlar Aylantirdi boshni sendan kelgan eslar Meni shonam o'tkarir biz birga kunlar tunlar Yonima Men ishonolmay ko'zlarima Yonima Men ishonolmay ko'zlarima
işläptir tek sen gina yüreğimning turunda urunni yo'lab olding men bit hatta ko'p yillar ilhom shig'anag'in sensiz topolmadim pulingni ber yanimga kel jibarim qisib tutam bir qachon jibarmim bu mezgilni men heshiksiz untirg'a tillamayman dengiz bo'yinda u beshib to'lqinlarga qarab o'tiramiz men seni quchoqlayim qarab she'rinda kiyish muhabbat dunyosida quyina biz kim senga men ham kim menga sen javob izlab topirga bekdilim tug'ining odavi tugil deb men ishonib yashayim debsiz dengiz sening ko'zlar yetmas so'zlar ko'zlarimni anglatirgan men xayol ejirlar aylantirdi boshni sendan kelgan eslar men ishonib o'tkazib biz birga kunlar tunlar kel yonima men ishonolmay ko'zlarimga yonima men ishonolmay ko'zlarimga kel yonima men ishonolmay ko'zlarimga yonima men ishonolmay Azali Valiyeva bu atnada yeniden birinci ünlükte ornaşa. Мәхәббәтне ул гомумән юк дип саный. Кешеләр бары тик үзенә туры килә торган, уңайлы пар сайлап, гаилә кыра ди ул. Юк, Азалия, мин синең белән килешмим. Мәхәббәткә ышанырга һәм ярата белергә кирәк. Шулай. Матур dünya bir yılatır ul bir jırlatır sirli bullak birip günne көңелләреңне bir yuvatır yılamam yarsımam birişmem min yok rencitme canımını telesiz algan suyuğunu sönügen mehabbetimini kaytımaz yıllarımını yok rencitme canımını telesiz algan suyuğunu sönügen mehabbetimini kaytımaz yıllarımını Yüreklerim taştay bulup birişmez ol yaralarga basıp vurur menermin min biyek kayalarga yılamam yarsımam birişmem min yok rencitme canımını telesiz olgan suyuğunu
жанымына Телесіз қалған сүйіміне Сүніге мәхәббәтіміне Қайтымас елларымына Сабыр йөрәк атылыр рух Сөю тулы көңелләргә Еламам, ярсымам, бирешмәм мин Юк, рәнҗитмә җанымны Телесез калган сөюенә Сүнегән мәхәббәтемне Кайтмас елларымны Юк, рәнҗитмә җанымны Телесез калган сөюенә Сүнегән мәхәббәтемне Кайтмас елларымны Гаиләле кеше буларак Радик Минибай безнең сорауга булай дип җавап бирде. Бер-берегезсез тора алмый кебек тоелгаштыр инде. Гел баштан чыкмый уйланып йөри башлагач ди. Андый мәхәббәтне дөрес мәхәббәт дип санамыйм мин. Чөнки кеше башта үзен табып, үзе белән рәхәтлек табарга тиеш. Бары тик шул чакта гына кеше үзенә тиң булган ярын табачак. Әнә ничек әйтеп бирде минем кичкенә философым. Радик тыңла. Картәтей, ашарга пешердем, котлет кыздырдым. Даруларыңны эчәргә онытма. Телевизорны күп карама. Иртәгә тагын килермен. Ишеттеңме? Ишеттеңме мине? Ярый, кыз. Сау бул, картәтей. Я, кызым. Ярый. Алло, Марат! Хәлләр ничек? Кара, әйбәт. Ярый, Марат, карале, бүген кич белән клубка барып килсәк, синең ничек планнар? Алайсаң, бер ярты сәгатьтән янга киләм, ярыймы? Әзер тор. Аха. Alada bezine niler küte Ömürler üte Mağlandıra soğuş bulup uzgan yollarım Yeşillik jırları Yaşakıtan kiligen dostlukını Sınadı yazmış Şişmek gibi gürlep dursun kiler günlerim Geldi söyüne derim Alsan idi gül yaşlıkte Çırlarını jırlı Dostlarımız birlikte Karmonun arşınlı Alsan idi gül yaşlıkte Çırlarını jırlı Dostlar bilen gel birge Karmonun arşınlı Her bir günüm iske düşer Ağlıma koytsam Dostlar bilen uğraydaki bas okurların Yılığa boyların Alsan idi gül yaşlıkte Çırlarını jırlı Dostlarımız birlikte Karmonun arşınlı Alsan idi gül yaşlıkte Çırlarını jırlı Dostlar bilen gel birge
гармонын аршыңлай. Сүйгені ярға түрек болсын, туғры мұхаббет. Изгілікке бәләкейден бабайлар үйретті, сағынып үйрек типеті. Алсан идігіл яшлікеті, жырларыны жырлы-жырлы. Дұсыларыбыз бірлікеті, гармонын аршыңлай. Алсан идігіл яшлікеті, жырларыны жырлы-жырлы. Дұсылар білән кел бірге, гармонын аршыңлай. Дұсылар білән кел бірге, гармонын аршыңлай. Картатый, хәлләрем ничек? Әйбәт кызым. Исән саумы? Әйбәт. Ничек йокладың? Әйбәт кызым. Әйдә әле давлениеңне да үлчик. Бир монда. Эльза Газизова, әгәр ул синең кешең икән, ул алдан ук беленә. Моны син тоясың, сизәсең дип уйлый. Менә минем дә андай әйберне ишеткән бар. Бары тик күктә никах укылгач кына ул җирдә укыла. Димәк, җаным, безнең дә никахыбыз башта күктә укылган. Әлбәттә. Синең боз йөрәгеңне мин кайнар иреннәр белән үбәм. Бер туктаусыз өзгәләнеп, ялкын капкандай сөям. Җиңел булып күренсә дә, бик авыр сине сөю иркәм. Фәрештә дисең син, булмаса да
qanatlar Fəriştə desin sen qaydasın ol qanatlar Fəriştə desin sen bulmasa da qanatlar Fəriştə desin sen qaydasın ol qanatlar Yüreğimdə min senin şitligində Yaşım bikligine Kurgazmada Bikligine Kurgazmada Dostlar, kimler әлі білмей, ишетмәді жыршыларыбыз үшін телеканалыбызның TMTV Татар сайтына кіріп, тауыш берілге мүмкін. Керегіз, көрегіз, һәм яратқан жыршығыз үшін тауыш берегіз. Алар сіздің тірәкні һәм ғәділ бәяны көтә. Сен янда болсаң, бәхет күзләремдә Сен янда болсаң, жылы күңелемдә Йөрәгемдә сөю хисләре дәртле яна Сен янда болсаң, бәхет күзләремдә Сен янда болсаң, жылы күңелемдә Йөрәгемдә сөю хисләре Yanımda bulmasam da yaşa kuyda Süzlerin, senin nazlı sözlerin Başkalar karşıdırsa da özün koyla Ağlarının fikrin Tınlama Kızdırma, kışkırma Hulkunu көрсетme Өз fikrin koya Sen olardığına tınlıysan Qoramаңа Бозына тігісіне Бәлкі керек өзгеру меңа түгіл сеңа өзіңе Кімдер олар, ораға уралылар Нешли олар Күншілеріне, елған сөздеріне Сен қартыңлама Yanımda Sine güne Dilim Min duyarga Yürtem Yüreğimnin türünde Sen yanda bolsan Bәхет күзләремдә Sen yanda bolsan Жылы күңелемдә Yüreğimdə Сөю хисләре Biz birge bulsak da uyların yırakta Uylama, süyü bilen oynama Bәхет dolu günler güde bizde alda Bari dik ağlarda Tınlama Bir gününgni бүләк итші миңа, синең нурың қалсын үйімдә. Қабызырмын аны қияш итеп, жанда қияш сүнгән күнімдә. Ғабдулла Тукай сүзләре белән башлап, Фәнис Яруллин юллары белән тапшыруыбызны йомгаклыйбыз. Сезнең белән 1 сәгать дәвамында Шәрипҗановлар гаиләсе булды. Мәхәббәтегезне саклап һәм иң мөһиме хөрмәт итеп яшәгез. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока.